4-10 октябрьдә урманны саклык бөтен Россия акциясе уза. Әлеге акция кысаларында бүген спорт сәламәтләндерү үзәге һәм 7нче мәктәп биләмәсенә зәңгәр шашалар өстәлде. Аларда агач утырту эше башында шәһәр башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Әдип Габдрахимов үзе торды. Акцияга шәһәр бистә халкы да теләп кушылды. Гөлбану дигән ханыбыз Мирнида бистәсендә үзенең иптәше белән 600-дән артык агачлар һәм куаклар утырттылар. Бик күп анда халык чыкты, сөенделәр. Бу акция только начало. Бөтен микрорайоннарда да достлар белән, ТСЖлар белән, бөтен организациялар белән, һәрберсе белән эшлисебез килә. Әлеге акция кысаларында зәйдә барлыгы 400 дәнә чыршы, юкә, каен, алмагач үсентеләре, сортлы тупыл агачлары утыртылачак. Тамыры белән алып кайтып, менә бүген күрсәткән нидә булай икән, Алла бирсә, безнең бөтен утырткан агачларыбыздан 100% приживаемость була, то есть зря түгел. Күп утыртуның файдасы юк, аның барсының файдасы шунда, һәрбер агач безгә менә көз утырткан, яз көне әгәр дә ул бирә икән, яшел почкалар, значит, не зря. Бәйләргә кирәк. Су сибергә кирәк. Һаваны чистарта торган агачлар утырту экологияның аерылгысыз өлеше. Агач утырту акцияләреннән читтә калмыйк. Рәзимә Кашапова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре.